Эфирден алқар вақты студияда Алсын Нұриева исәмсіз. Бүгінгі шарылышының түп темалары. Түбек сәлеметтік сақлау системасында мүхим вақиға. Әлметте перинаталь үзек түзу түгелленді. Взяли за основу проект Казанский. Большое спасибо. Вместе с коллегами, с строительными институтами адаптировали его немножко к нашим условиям. Строительно-монтажные работы в основном закончили. Әлметте нефтчілеріні хөрмәтләділер. Қора алтын табышылар фидақа хизмәтләре халыққа файда китерә икәнне дағын бір қат инанды. Бүгін бәйрәмгә жиылганнар арасында бу тармакның хезмәт ветеринары, яшь белгечләре һәм әлбәттә инде мотор төзек шәһәребездә яшәүче рәхмәтле гражданнарыбыз. Үз эшләренең яхшы белгечләре Татнефть төркеменең яшь хезмәткәрләре арасында һөнәри осталык бәйгесе узды. Biz ikinci orun aldık komandanın birdemişi boyunca gün sayında заниматься ettirge yürüdük. Şuna göre ikinci orun aldık da indi. Birinciden ezgine kalıştık. Әлмәттә Татарстан Республикасының көньяк-көнчыгыш өлешендәге иң зур һәм технологик яктан алдынгы перинаталь үзәкләрнең берсе төзелеше тәмамланды. Проект Татнефть компаниясе тарафыннан шәһәр халкының иҗтимагый советында яңгыраган үтенеченә җавап итеп гамәлгә ашырылган. Күптән түгел әлеге объектта Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов, Татнефть компаниясе генераль директоры Наил Маганов һәм башка мәртәбәле кунаклар булды. Бу турыда тулырак киләсе минутларда. Яңа медицина комплексы диагностика һәм дәвалау өчен иң заманча җиһазландырылган 8 катлы бина. Биредә әниләр һәм бәбиләр өчен медицина ярдәменең барлык юнәлешләре бер урында. Консультация, диагностика, акушерлык һәм педиатрия. Бу пациентларга бер урында медицина хезмәтләренең тулы спектрын алырга мөмкинлек бирәчәк. Йөклелекнең барышын комплекслы күзәтүне тәэмин итүче туасы баланы саклау хезмәтен күрсәтүгә аерым игътибар бирелгән. Яңа объектта Рөстәм Миңнеханов табылды. Ул яңа учреждениенең әһәмиятен ассызыклады. Сегодня благодаря компании «Татнефть» реализуется много проектов. И отметить это особое внимание компании. И я считаю, что в современных условиях создать условия, чтобы женщины не боялись, рожали детей. Объект Әлмәт районы күп профильле хастахана составына керә. Биредә ясалмай орлыкландыруның югары технологияле процедураларын уздырып булачак дип белгечләр. Учреждениедә бер юлы 160-тан артык хатын-кыз һәм 85 бала медицина хезмәтләре ала алачак. Елына 3500 бала кабул итү планлаштырыла. Әлеге үзәкнең ачылуы 144 яңа эш урынында дигән сүз. Татнефть компаниясе гамәлгә ашырган бу проект бөтен көньяк-көнчыгыш төбәкнең булачак әниләренә һәм яңа туган сабыйларына югары квалификациялы ярдәм күрсәтүгә юнәлтелгән. Взяли за основу проект Казанский. Большое спасибо. Вместе с коллегами, с строительными институтами адаптировали его немножко к нашим условиям. Строительно-монтажные работы в основном закончили. Главная изюминка здесь была то, что смогли интегрировать медсанчасть, прекрасная медсанчасть, как мы ее по старинке называем, с отличным врачебным персоналом, с опытнейшим, с хорошим, с классным оборудованием, с границами многолетними, которые заложены уже в медсанчасти. Мактаулы кунаклар яңа перинаталь үзәгендә эшләячәк табиблар белән дә аралаша алдылар. Бүгенге көндә хатын-кызлар репродуктив сәламәтлеге бик көтә һәм бала табу өчен зур комфорт условиялар өчен зур рәхмәт сезгә әйтәсебез килә. Чын күңелдән врач буларак сезгә озын гомер, сәламәтлек телибез. Әлеге яңа күп профильле бина хәзерге вакытта рөхсәт документлары рәсмиләштерү белән мәшгуль. Димәк, яңа бинада якын арада сабыйларны дөньяга каршы ала башлаячаклар. Алса Ахмаджанова, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
Әлмәттә нефть, газ һәм ягулык сәнәгате хезмәткәрләре көнен билгеләп үттеләр. Вакыйгалар календарында бу көн 1965 елда кертелә һәм бүген Россиядә генә түгел, элекеге Советлар Союзы республикаларында да актуальлеген югалтмый. Бу елның энергетика иминлеген тәмин итүгә үз өлешен кертүчеләргә хөрмәт билгесе. Быелгы чара Татнефть компаниясенең 75 еллык юбилее кысаларында фидакар хезмәтләре республика горурлыгына әверелгән шәхесләргә замандашларыбыз рәхмәте белдерү өчен чираттагы сәбәп булды. Нефть һәм газ сәнәгате хезмәткәрләре көне ул бу көнгәргә килеп җиткергән һәм саллы тарихы булган Татнефть компаниясенә нигез салучыларга зур рәхмәт белдерү өчен дә саллы сәбәп. Бүген бәйрәмгә җыелганнар арасында бу тармакның хезмәт ветераннары, яшь белгечләре һәм әлбәттә инде матур төзек шәһәребездә яшәүче рәхмәтле гражданнарыбыз. Тантана башланырга әле вакыт бар. Аеруча күпшылык белән бизәлгән Ленин мәйданына кунаклар ашыга. Һәркемнең уртаклашыр фикерләре, җиткерер теләкләре бар. Для моей семьи это очень важный и ценный Бу праздник. көн безнең өчен аеруча кадерле, истәлекле, чөнки минем бабам Валиев Шакир хезмәт герое. Бу тантанага чыккан сен аның фотосурәтләрен күреп шатланам. Ул безнең арада юк инде. Шулай да аның истәлегенә шәһәр паркында бюст урнаштырылган. Безнең бөтен гаиләбез аның данлы юлын дәвам иткәнгә горурланам. Бюст в честь него. Я испытываю большую гордость, что вся наша семья также пошла в нефтяную промышленность. Династия начиналась здесь. Безнең династиябыз бабабыздан башланган. Ирем дә нефтче, улым да шул юлны дәвам итәр дип уйлыйм. Чөнки Татнефть ул иң шәп оешма. Шундый чаралар оештыра. Вот муж продолжил, надеемся, сын тоже продолжит. А я, как жена нефтяника, очень рада за мужа, что он там. И у нас такие праздники происходят и вообще. Ну, Татнефть это классно. И человек нашел меня. Нефть. Я стала огнем в его очагах, исцелением для больных, светом на ночных улицах, силой в его технологиях, прогрессом в городах. Театралиштергән тамаша төбәгебезнең бүгенгесен тәэмин иткән кара алтын барлыкка килү мизгелләреннән башлап нефть сәнәгатенең бүгенгесенә чаклы бары тоташты. Җир маен эзләү экспедицияләре, Бөек Ватан сугышында җиңүгә өмет арттырып матди көч биргән көтелгән беренче нефть фонтаны, җитештерү процессын җайга салган беренчеләр, замандашларыбыз хәтерендә сакланырга тиешле һәр мизгелләр архив материаллары, өтер ноктасына кадәр уйланган төгәл эчтәлекле сценарий аша җиткерелде. Трибуналар алдыннан тематик платформалар, Татнефть төркеме һәм сервис предприятиеләре хезмәтләре колонналары, профильле уку йортлары, студентлары, компаниянең социаль проектларына катнашучылар узды. Чарада республика рәисе Рөстәм Миңнеханов, Татарстан дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин, Казан мэры Илсур Метшин, республика рәисе администрациясе җитәкчесе Әсгать Сәфәров, республика рәисенең нефть сәнәгате мәсьәләләре буенча ярдәмчесе Шәфәгать Тахуетдинов, Татнефть компаниясе генераль директоры Наил Мәганов һәм башка мәртәбәле кунаклар катнашты. Рөстәм Миңнеханов нефть-газ тармагы белән бәйле барлык кешеләрне тәбрик итеп, геологлар, бораулаучылар, операторлар, инженерлар һәм башка белгечләрнең зур бер команда булып, нефть сәнәгатен генә түгел, шәһәрләрнең инфраструктурасын булдыручы һәм уңайлы тормыш тәэмин итүчеләр булуын ассызыклады. Әлбәттә, тантананың төп геройлары данлы хезмәтләре белән төбәгебезнең йөзек кашыны әверелгән каһарманнар, нефтьчеләр, машина йөртүчеләр, эретеп ябыштыручылар, табиблар, укытучылар, һәркем республика җитәкчелеге кулыннан лаеклы мактаулы бүләкләрен алды. Мин Казан дәүләт педагогика институтының табигать география факультетын 1980 елда тәмамладым. Бер ел үзебезнең районда эшләгәннән соң, тормышка чыгып сәбәпле менә Әлмәт шәһәрендә хәзер беренче гимназия булды ул мин килгәндә, хәзер инде беренче лицей, Мирза Каюмович Тагиров исемендәге шушы лицейдә эшлим. Бик күп балаларны укыттым. Хәзер миңа киләләр дә сез минем әнине әтине генә түгел, хәтта әбине дә укыткансыз диләр. Шуңа күрә мин аларны хәзер оныкларым дип атыйм. Бик яратып эшләдем үземнең хезмәтемне. Үземнең сайлаган һөнәремә һәр вакытта да тугры булып калды.
Традиция буенча нефтчеләр көнендә Татнефть төркеменең яшь хезмәткәрләре арасында һөнәри осталык бәйгесе узды. Быел барлыгы 30 белгечлек вәкиле көч сынашты. 5 сентябрьдә аларның яртысында җиңүчеләр билгеле булса, 6 көнне юбилейный спорт сарае янындагы территориядә иң яхшылар дип аталу хокукы өчен 15 мәйданчыкта көрәш барды. Катнашчыларның осталык, тәҗрибә һәм талантларын без дә күреп кайттык. Мы приветствуем вас на одном из самых важных в жизни коллектива Татнефти событий. Конкурсе профессионального мастерства среди молодых работников ведущих профессий группы Татнефть. Эшче һөнәрләре буенча иң яхшылар ярышы Татарстан нефтчеләренең күптәнге традициясе. Бүген Татнефть төркеме яшь хезмәткәрләренең төп һөнәрләр буенча һөнәри осталык бәйгесе персоналны үстерү сәясәтендә аерым урын алып тора. Скважиналарны җир астында ремонтлау, бораулау бригадалары, нефть һәм газ чыгару звенолары, автомобильләргә ягулык салу станциясе операторлары, һава линияләрен ремонтлау һәм монтажлау буенча электромонтерлар һәм башкалар катлаулы бурычларны үтәү осталыгын, төгәллеген һәм яхшы тизлек күрсәтте. Конкурс дисциплиналары саны ел сайын арта. Быел аларга автомобиль краннары машинистлары өстәлә. Конкурс состоит из этапов. Это зацепление груза, помещение его в колодец, сбивание мяча и сбивание фишек домино. На данных этапах машинисты демонстрируют свой опыт и мастерство владения автомобильным краном. Скважиналарны капиталь ремонтлау буенча бригадалар бәйгесендә һәр кайсында 4 кеше булган 3 команда көч сынашты. Аларның бурычы технологик пакерны төшереп утырту буенча технологик операцияны башкару. Без икенче урын алдык команданың бердәмеше буенча көн сайында заниматься итәргә йөрдек. Шуңа күрә икенче урын алдык та инде. Беренчедән әз генә калыштык. Геофизика партияләре хезмәткәрләренең ярышлары да мавыктыргыч булды. Җиңүчеләрнең вакыты 1 минут 27 секунд. Уңышның сире команданың бердәм эш итүе ди Салават Фәтхетдинов. Бик күп әзерләндек дип әйтеп булмый инде. Безнең эш вакыты да бар бит инде шул вакытта, әйме. Нәрсә дип әйтәсе килә, беренче урын алдык. 1 минут 27 секунд. Болельщикларның балет итүләре безнең бик илһамдырды. Ачылу тантанасында ук республика рәисе 55 ел дәврендә әлеге ярышлар күркәм традициягә, буыннар дәвамчанлыгы, хезмәтнең һәм инновацияләрнең югары стандартлары символына әверелгәнен билгеләп үтте. Глобальных изменений и растущей роли искусственного интеллекта особенно востребована высокая квалификация и профессионализм. Растет спрос на специалистов, которые способны мыслить нестандартно и внедрять инновации, особенно в стратегических отраслях экономики, таких как нефтегазовый сектор. Бу чара тагын бер тапкыр Россиянең иң ире нефть компанияләренең берсенең киләчәге ышанычлы һәм оста кулларда булуын күрсәтте. Махсус шушы тамашаны карарга килдек, безгә бик ошады. Авызны ачып карадык диярлек булды. Инде шундый шәһәрдә яшәүебезгә бик шатбыз. Финалда иң яхшылар исеме өчен 437 яшь белгеч көрәште. Бүләкләү тантанасында алар үзләренең лаеклы бүләкләрен һәм иң мөһиме үз эшенең абсолют профессионалы исемен алдылар. Республикабызның нефть башкаласы булган Әлмәт һөнәри көн уңайыннан бүләкләрнең иң кызыгын калабыз халкы һәм кунакларына әзерләгән иде. Ленин мәйданынан башлап Ална стадионына кадәр аралык тулысынча җәяүләр хөкемлегенә бирелде. Ул төрле активлыклар белән тулы булды. Чехов урамыннан алып Каракүз скверына кадәр шәһәребезнең мәдәният һәм ял паркыннан башлап Ална стадионына чаклы. Нефть, газ һәм ягулык сәнәгате хезмәткәрләре көнендә төрле активлыклары булган күп кенә локациялар җәелдерелде. Мисал өчен юбилейный спорт сарае каршындагы мәйданда Татнефть компаниясе хезмәткәрләре арасында рәсем сәнгате һәм гамәли иҗат күргәзмә бәйгесе узды. Майлы буяулар яки акварель белән язылган картиналар, чигелгән эшләр, асыл ташлардан бизәнү эшләнмәләре, рәсем ясарга, чигәргә һәм башка кул эшләнмәләре ясарга яратучыларны җәлеп итте. Нефть идарәсендә 33 ел хезмәт куйган Ләйсән апа Габдуллина диңгез кабырчыкларыннан картиналар ясый. Лаеклы елга чыкканнан бирле рәхәтләнеп иҗат итәм. Бүген исә көтеп алган очрашу көне, ди ул. Ял итәбез. Бөтен семья белән килдек. Семьяда без менә әле генә 5 кеше, 5ебез дә монда. Шундый рәхәт.
Billahi, нәрсә дип әйтим тагы. Гагарин урамы Татнефть компаниясеннән иҗади үсеш мәйданчыгына әверелдән бери дә Татнефть хәйрия фондының төрле программалары белән танышырга мөмкин булды. Бүгенге безнең чарада бик яхшы кунаклар, Әлмәтнең кунаклары, Әлмәт шәһәре яшәүчеләре катнаша. Без анимация фестиваленең эхосын үткәрәбез, кайтавазын дияргә була. Күрсәтәбез кукольная анимация ничек ясала, 2D анимация ничек ясала, 3D анимация ничек ясала. Кем белән рәсем ясауны күрсәтәбез, педагоглар безнең эшлиләр. Кешеләр бик кызыксынып карыйлар, катнашалар һәм язылалар безнең дәресләргә. Анимация, рәсем сәнгате, автор җырлары фестивале, этно һәм гастрофестиваль, Каракус Фэшн, китап һәм эко-фестивальләр, алар белән бергә җанлы рәсемнәр белән урам театры, заманча биюләр буенча остаханәләр һәм башкалар. Бу көнне Әлмәттә яңадан сәнгать, китаплар, музыка, тәмле ризык һәм урам культурасы очрашты. Гагарин урамында урнашкан менә бу активлык зонасын Каракус фестиваленең сүземтәсе дип тә атау урынлы булыр иде. Чөнки биредә инде хәзер күпләргә таныш булган Каракус фестиваленең иң якты мизгелләрен кабат күреп, үткән ямьле җәйне искә төшерергә була иде. Ленин мәйданында бу көнне Сандугач, Сайрар Илем, Брава Әлмәт фестивальләре лауреатлары, Татнефть профсоюзының талантлар фестивале җиңүчеләре чыгыш ясады. Биредә Рәфис Кәлимуллин ямьле вокал төркеме концерты, «Ну-ка все вместе» хором проекты җиңүчесе булган Дмитрий Железнов капелласы, Татарстанның халык артистлары Гүзәл Уразова, Филус Кахиров, республиканың атказанган артисткасы Илсия Бәдретдинова концертлары булды. Каракус скверы бу көнне театр мәйданчыгына әверелде. Анда кунаклар Җиңел канатлар урам театры, Аулак социаль театр һәм хезмәт театры чыгышларын күрә алды. Алнас стадионы исә комната культура һәм любой төркемнәре иҗатын сөючеләрне җыйды. Шәһәр халкын һәм кунакларын нефть тармагы казанышлары өчен бердәмлек һәм горурлык атмосферасында берләштергән программа салют белән тәмамланды. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, Ямьяхин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Hürmetli tamaşaçılarımız, Яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсынуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.